Туфан Миннуллин белән Марсель Хәкимович Сәлимҗановның дуслыгы ул Туфан өчен дә, Марсель өчен дә гаҗәеп әйбәт булды. Чөнки алар театрга искиткеч э, пьесалар куйдылар һәм алар бүгенгесе көнгә кадәр хәзер гөрләп баралар. Шуңа күрә мин менә Туфанның бик тә шәп пьесасы булган Моңлы бер җырдан бер кечкенә генә өзек укып аласым килә. Яшисем килә, дустым. Кемнең генә яшисе килми соң? Гомер бер генә бирелә бит. Кояшлы, айлы җир йөзендә яшәп каласы килә. Бер генә көн булса да яшәп каласым килә. Ярты гына сәгать булса да Иделгә карап торасым, зәңгәр суында битемне юасым, комында ятып ауныйсым килә. Ун гына минут булса да каләмдәш дусларым уртасында утырасым, аларның тавышларын ишетәсем килә, яшисем килә, дустым. Яшисем килә. Парк аллеясы буйлап тәкәббер генә атлап баручы бер чибәрдән Исемең ничек, сылуым? дип сорыйсым килә. Ашыкмый гына Кремль курантларының тавышын тыңлап, Кызыл мәйданнан узасым килә. Яшисем килә, дустым. Яшисем килә.